Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Азнакайда Татарстан Республика оешмасы яшьләр форумы узды. Балалар спорт мәктәпләре белән таныштыру дәвам итә. Твоя миля ярышында әлмәтлеләр үз чакрымнарын үтте. Азнакайда Россия нефть һәм газ төзелеше профсоюзының Татарстан Республика оешмасы яшьләр форумы узды. Чарада Россия нефть һәм газ төзелеше профсоюзының Татарстан Республика оешмасы рәисе Рәфис Хәсәнов, Рәсәйнең нефть һәм газ төзелеше профсоюзы рәисе Александр Корчагин катнашты. 2 көнгә сузылган чара Татнефть компаниясенең канаты астында яшәүче Каенкай ял лагерында узды. Форумда яшьләр фикер алышып, үзләренә файдалы мәгълүмат җыеп, вакытларын күңелле дә, файдалы да уздырдылар. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сөйли. Профсоюз оешмасының яшьләр лидерлары бүген форумга җыйналды. Азнакайның Каенкай лагерында уздырылган чарада барысы 60 кеше катнаша. Форум цифрлы чорда мәгълүмат һәм коммуникация исеме астында узды. Яшьләрне сәламләп, Рәфис Хәсәнов бүгенге очрашуның әһәмияте турында искәртеп узды. Безнең оешмада инде яшьләр 36% өлешен алып тора. Шуның өчен яшьләргә бик без күп игътибар итәбез һәм киләчәктә дә итәргә тиеш, чөнки бүген яшь кеше иртәгә ул зур квалификацияле хезмәткәр була һәм киләчәктә җитәкче була. Шуның өчен инде ничек без бүгенге көндә аларны төплерәк мәгълүмат бирсәк, киләчәктә дә ул инде нәтиҗәсе күренер дип өметләнәбез. Профсоюз ул беренче чиратта эшчеләр, хезмәткәрләрнең хокукларын яклана дигән сүз. Моннан тыш ул оешма предприятиеләрдә күп кенә социаль мәсьәләләрне хәл итүдә төп механизм ролендә үти. Күп еллар элек барлыкка килгән оешма буларак, ул әле һаман да үсә, камилләшә. Бу хакта үз чыгышында Рәсәйнең нефть-газ төзелеше профсоюзы рәисе Александр Корчагин да искәртеп узды. Наш профсоюз объединяет все Безнең оешма барлык нефть һәм газ компанияларын берләштерә. Бу оешмада профсоюз әгъзалары 1,2 миллион кеше чамасы тәшкил итә. Бүген иртәгә уздырыла торган чараның төп темасы пандемия кысаларыннан чыгып, алга таба электрон һәм цифрлаштыру мәйданы җәелдерү. Мәгълүмат һәм коммуникация өлкәсендә яшьләрнең эшчәнлеген үстерү. Яшьләргә профсоюз хезмәтенең асылын чагылдырган фильм тәкъдим итте. Алга таба форумда профсоюз хезмәтенең юнәлешләре каралды. Көн кадагында торган актуаль мәсьәләләр хакында фикер алышынды. Профсоюз тарихы һәм эшчәнлеге турында Россия нефть-газ төзелеше профсоюзы аппаратының оештыру профсоюз эше бүлеге башлыгы Сергей Лейкант сөйләп узды. Алда яшьләр өчен социаль гарантиялар хакында да сөйләшү булды. Яшь лидерлар конкурсларда катнаштылар, төрле призлар оттылар. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Фикер тәкъдимнәре белән уртаклаштылар. Форумга чакырулары өчен зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Без яңа белемнәр алып, яңа тәҗрибә алуыбызга бик шатбыз. Шулай ук профсоюз тарихын тыңладык, кызыклы фильм карадык. Алган тәҗрибәләребезне эштә кулланырбыз дип уйлыйм. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын 11 сентябрьдә бөтен Россия аеклык көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәмнең тарихы 1913 елдан башлана. Элек патша Россиясе дөньяның иң аек илләренең берсе саналган. Алкоголь җитештерү закон буенча рөхсәт ителмәгән. Патша шәраб ясаучыларыннан шәраб сатып алу бик кыен булган. Әмма 20 гасыр башына илдә сатыла һәм кулланыла торган алкогольнең саны Россия дәүләте тарихында иң югары күрсәткечләргә җиткән. Яшерен җитештерүчеләр патша указын соңга сукмаган. Теләгән һәр кеше аракы сатып ала торган булган. Теманы Алсу Амиров дәвам итә. Бөтен Россия аеклык көне уңаеннан Әлмәттә традицион аек роле акциясе узды. Әлмәт шәһәрендә эшләп килүче Талгат Шәйхуллин исемендәге хәйрия реабилитация үзәге волонтерлары истәлекле дата уңаеннан машина йөртүчеләргә карбыз өләштеләр. От нашего общественного движения при поддержке Татнефти вам вместо алкоголя вот такую вкусную ягоду, да. Спасибо. Бу акция машина йөртүчеләр артына бар тик аек хәлдә генә утыруны пропагандалау максатыннан эшләнелә. Наша организация больше 20 лет занимается. Безнең оешма 20 елдан артык алкоголь бәйлелегеннән котылырга ярдәм итә. Бу акцияны без 3нче ел үткәрәбез. Без бүген аракы, алкоголь, алар белүбезчә агулы мәддә, тәмле җиләккә карбызга алмаштырырга тәкъдим итәбез. Безнең эшне Татнефть компаниясе хуплый. Быел 2нче тапкыр без эшебезгә грант алдык. Нинди алкоголь дозасын сез куркынычсыз дип саныйсыз? Шундый һәм башка сораулар белән волонтерлар автомобильчеләргә мөрәҗәгать иттеләр. Алар ЮХИД хезмәткәрләре белән бергәлектә машина йөртүчеләргә аек йөрүнең өстенлекләре турында искәрттеләр. Мәгълүмати буклетлар тапшырдылар. Алкогольнең куркынычсыз дозасы булмавын да сызыкладылар.
Меня остановили, я думал, что сейчас... Мине туктаткач, хәзер полиция хезмәткәрләре тарафыннан тикшерү өчен документлар таләп ителәчәк дип уйлаган идем. Тик миңа аеклык турында сораулар бирә башладылар. Карбыз бүләк иттеләр, фотога төштеләр. Гомумән, мин күңелле шокта. Бу акциядә катнашуыма шатмын. Алкоголь кеше күнегү тудыра. Хәтта аны кечкенә, уртача дозаларда куллануда көче бәйлек китереп чыгарга мөмкин ди белгечләр. Солган килеш руль артына утыручылар үзләренә түгел, әллә тирәдәгеләрнең тормышында куркыныч астына куя. Алсу Амирова, Милена Валеева, Дамир Кырбанов, Яңалкар вакытлы Чәлмә телекомпаниясе. Без иртән йокыдан торып урамга чыгу белән юл хәрәкәтенә катнашып китәбез. Юл хәрәкәтендә катнашучы пассажир, йөртүче һәм җәяүләрнең өчесенең дә игътибарлы булуы кирәк. Әлмәтлеләр 9 сентябрьдә машина астына ташланучы адекват булмаган иратны күреп, төрле социаль шелтәрләрдә хәбәр итә башлый. Әлеге урынга ЮХИДИ экипажы килеп җитә һәм ирне тоткарлый. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Юл уен урыны түгел, бу хакта һәр балага сөйлиләр. Әмма Әлмәттә яшәүчеләр тарафыннан төшерелгән очрак балаларның түгел, өлкәннәрнең дә өйрәтергә кирәклеге турында сөйли. Поступило обращение от граждан о том, что на проезжей части был... Гражданнардан юл йөрү өлешендә көпчәкләргә ташлана торган ират турында мөрәҗәгать килде. Ир үз тормышын куркыныч астына куеп хәрәкәткә комачаулый һәм авария хәлен булдыра. ЮХИДИ экипажы килеп җиткәннән соң хезмәткәрләр машиналар йөрү өлешендә яткан ирне күрә. Шәхесне һәм барлык хәлләрне ачыклау өчен ирне полиция бүлегенә китерәләр. Ул элек хөкем ителгән 27 яшьлек шәһәр кешесе булып чыга. Иратка карата полиция хезмәткәрләре административ материаллар төзи. Суд аңа 2 тәүлеккә административ арест рәвешендә җәза билгели. Юлларда үзләрен хәвефсез тоту кагыйдәләре кан белән язылган. Үзегезне саклагыз. Йөгерү спортның иң популяр төрләренең берсе, аны күпләр сайлый. Шуның ачык дәлиле 11 сентябрьдә Әлмәт муниципаль районының иң көчле йөгерешчеләре арасында Татарстан кроссы 2021 Бөтен Россия йөгерү көне кысаларында узган «Твоя миля» дип исемләнгән ярыш. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. 3, 2, 1, старт! Мауктыргыч һәм истә кала торган «Твоя миля» дип исемләнгән иң көчле йөгерешчеләр бәйгесендә катнашырга яки җан атарга килгән һәркем чараны әнә шулай сурәтләде. Оештыручылар быел йөгерешне башка форматта үткәрергә уйлый. Шуңа гадәти стадион урынына экстрим паркны сайлый. Здесь дистанция, она такая нестандартная. Биредә шундый стандарт булмаган дистанция. Беренчедән ул бормалы, икенчедән күтәрелә һәм төшә торган җире бар. Үзенчәлекле юл. Монда бик тигез өслек түгел, ә кайдадыр шундый чирәм булган вакташ булган урын бар. Ул йөгерергә комачауламый әлбәттә, тик барыбер хәрәкәтләргә әзрәк колорит өсти. Йөгерергә яратучылар өчен чын бәйрәм оештырылды. Анда 200-гә якын кеше катнашты. Аларны 3 категориягә бүлделәр: мәктәп укучылары, студентлар һәм өлкәннәр. Һәр категорияның үз дистанциясе, ләкин аларның һәр кайсының миля белән бәйле булуы берләштерә. Әгәр укучылар 1600 метр йөгереп үтсә, калганнар 3200 һәм 4800 метр йөгерделәр. Белгечләр раслаганча, йөгерү физик активлыкның иң файдалы төрләренең берсе. Күпләр йөгерү вакытында фикерләр ачыклана һәм гениаль карарлар килә дип билгеләп үтә. Зәлия Моратова чаңгы ярышлар белән шөгыльләнә, әмма мөмкин булган саен йөгерү өчен вакыт табарга тырыша. Йөгерүдән ләззәт таба һәм көнне тренировкаларда 20 километрга кадәр араны узарга мөмкин. Прилив таких эмоций. Шундый күп хисләр кичерәм йөгергәндә, адреналин бүленеп чыга. Йөгергәндә бераз авыр була, әмма финиш сызыгын үткәннән соң син дөньядагы иң бәхетле кеше. Бүген кояш шундый якты, ул да көне буена энергия бирә. Әлеге йөгерештә өйдә ял итү урынына спорт сайлаучылар да бар иде. Бу һичшиксез сөендерә. Скучно, делать нечего было. Вот. Күңелсез эш юк иде. Физрук йөгерәсеңме дип сорады. Мин әйе йөгерәм дидем. Ничектер шулай монда килеп чыктым да. Узган ел мин шәһәр буенча булган марафонда йөгердем инде. Минем өчен бу гадәти күренеш. Балалар гадәттә ата-аналарның тотышын кабатлыйлар. Шуңа күрә аларга сөйләргә түгел, ә үз үрнәгең белән күрсәтү бик мөһим дип саный Алик һәм Роза Гариповлар. Үзләре триатлон, йөгерү һәм yüзү белән шөгыльләнә, ә бүген улларына җан атарга килгәннәр. Мы уже привыкли, это уже 6-й или 7-й старт, по-моему, за этот сезон, поэтому уже такого волнения, как в начале, нету. Җиңүчеләр Карьеш төркемендә егетләр һәм кызлар арасында дистанцияны узуга тотылган вакытның иң аз результаты буенча билгеләнде. Футбол бик матур уен, анда үз йолдызлары балкый. Нәтиҗәле финтлар һәм баш әйләндергеч сейфлар гаҗәеп тамаша тудыра. Аларны карарга җанатарлар стадионга килә яки телевизор экраннарыннан күзәтә. Футболда команданың бердәмлеге мөһим. Әлмәт һәм Яшел Үзән спорт мәктәбе командасының ни дәрәҗәдә бердәм икәнен әлмәтлеләр якшәмбе көнне күрә алды. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта.
Футбол буенча Татарстан чемпионаты Татарстан Республикасы хәвескәр командаларының ел сайын үткәрелә торган футбол турниры. 1993 елдан ул Татарстан Республикасы чемпионаты дип атала башлый. Бу вакыт эчендә Яшел Үзән командасы 4 тапкыр җиңүче була. Быел командага яшь уенчыларны өстәргә карар кылганнар. Никита Трифонов шундыйларның берсе. Я играл за 2004 год из Надольска. Мин 2004 елдан яшьләр Яшел Үзән командасы өчен уйнадым. Аннары мине монда чакырдылар. Тренер миңа кышкы беренчелектә уйнавымны карарга теләвен әйтте. Мин үземне күрсәттем. Хәзер мин Яшел Үзән командасы өчен уйныйм. Тәҗрибәле уенчылар да бар. Алар безгә командага җайлашырга ярдәм итә. Алар ярдәме белән біз тагын да яхшырак уйныйбыз. Адель Хайруллин 2 ел инде әлеге команданың капитаны. Бер нәрсәгә дә карамастан җиңүгә генә өметләнә. В том году мы заняли первое место в Республике Татарстан. Үткән ел Татарстан Республикасы чемпионатында беренче урынны яулаган идек. Быел менә составны яшәртергә һәм чемпионатта яңа состав белән көчебезне сынап карарга булдык. Быел бераз начаррак чыгыш ясыйбыз. Аңа карамастан бары җиңүгә генә өметләнәбез. Моннан 3 очко белән генә китергә ниятлибез. Атнага бары берничә сәгать кенә футбол уйнасагыз да, бу сәламәтлекне ныгытуга һәм сәламәт яшәү рәвешенә беренче адым булырга сәләтле. Әлмәт командасы капкачысы Станислав Гусев та шулай дип саный. Үзе 6 яшендә үк футбол белән шөгыльләнә башлый. 2 ел һөҗүмче була. Тик соңыннан команданы эшләргә мәҗбүр итүче капкачы булырга теләвен аңлый. Вратари играют, они стоят. Капкачылар уйный, басып кына тормый. Капкачы булуда нәрсә ошый, ул синдә булган зур җаваплылык. Шушы җаваплылык командага булышу миңа бик ошый. Ике команданың да җиңергә теләү кәефенә карамастан, Әлмәт командасы 3-2 исәбе белән җиңү яулады. Яңа уку елының инде 3нче атнасы башланды. Дәресләр гомуми белем бирү мәктәпләреннән тыш өстәмә белем бирүче мәктәпләрдә дә бара. Әлмәтләр өчен бигрәк тә спорт буенча күп мөмкинлек тудырылган. Нефтьчеләр каласында 50 спорт төренең 26-сы белән бушлай шөгыльләнеп була. Судваның өстәл теннисы буенча спорт мәктәбе күп еллык тарихы Совет заманнарыннан ук якты җиңүләре белән хәтердә. Әлеге өстәл теннисы спорт мәктәбе балалар бакчасына йөрүче башлангыч сыйныфта укучы балаларны җәлеп итәргә тырыша һәм һәрвакыт үзенең яңа йолдызларын кабыза. Казаннан беразга гына калышып, ул республиканың иң көчле эшлегенә керә. Теманы Лина Хәсәншина дәвам итә. Теннис спорт мәктәбе бары тик теннисны үстерә һәм уңышлы үстерә, ди Әлмәт районы физик-культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин. Аның сүзләренчә, арзаннардан булмаган спорт түренә әлбәттә нефтьчеләр ярдәм итә. Теннис Сити илдәге иң яхшы мәктәпләрнең берсе. Бирдә күп еллар Россия кубогын кабул итәләр. Халыкара турнирлар да уза. Теннис буенча ярышларда катнашу өчен илебезнең иң көчле спортчылары Әлмәткә килә. Хәтта Америка Кушма Штатлары, Италиядән килүчеләр дә бар. Теннис в надежных руках. Виктор Смыков җитәкчелегендәге Әлмәт теннис федерациясе ярдәме белән монда теннис ышанычлы кулларда. Әлмәт теннисы йолдызлары барлыкка килүгә ышанабыз. Биредә ачык ишекләр көндә уен формасында призлы конкурслар ясыйлар һәм группаларга билгелиләр. Бушлай 7 яшьтән шөгыльләнеп була. Моның өчен анкета тутырырга, шәхси мәгълүматыңны калдырырга кирәк. Теннис мәктәбе әти-әни белән элемтәгә кереп, сынау дәресенә чакыра. Әгәр балага ошый икән, тренерларның бала белән эшлисе килә икән, аны төркем дәресләренә чакыралар. На базе спортивного центра Теннис Сити. Теннис Сити спорт үзәгендә 2 оешма эшли: Теннис спорт мәктәбе һәм Теннис федерациясе фонды. Спорт мәктәбе тулысынча бюджет нигезендә һәм ел дәвамында балалар кабул итә. Нигездә без өстәмә җыелар ясыйбыз, ләкин өстенлекне башлангыч җыелмага бирәбез. Тимирязева урамында урнашкан шахмат клубына да ихтыяҗ зур. Соңгы елларда балаларның интеллектуаль үсешендә кызыксынган әти-әниләр шахматны шуның бер инструменты итеп күрә. Шахмат ул уйларга өйрәтә торган спорт төрләренең берсе. Безнең шахмат мәктәбендә 6 ел балалар шөгыльләнә, ә кайберәүләр 1-2 ел гына йөри һәм инде аларның разрядлары бар. Минем икенче яшүсмерләр разряды. Монда минем дусларым бар, ләкин алар минем белән уйнарга курка. Абдулла минем иң яхшы кулдаш. Үзем дә аның белән уйнарга куркам. Берничә тапкыр гына уйнадым. Шахмат белән 1 ел шөгыльләнәм. Минем беренче яшүсмерләр разряды. Бүген шахмат буенча разряд булмаган малайлар өметле киләчәккә ышанычын яшерми. Шахмат ул мавыктыргыч шөгыль. Кулларны да баш миендә күнектерергә кирәк. Көндәшен кайсы фигура белән йөриячәген исәпләргә кирәк дип саныйм. Дошман көчле бит, аны акыл, хәйлә белән җиңәргә кирәк. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 7 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр Ульяновск шәһәрендә Икар бокс клубы призына Б классында бокс буенча 21-нче төбәк-ара турнир узды.
Россияның спорт мастері Андрей Малаканов истәлегенә багышланган турнирда Башкортостан, Татарстан республикаларынан Самара, Оренбург өлкәләреннән 180 спортчы катнашты. 2008 елгы Илназ Юсупов һәм Роман Манукян 44 һәм 46 килограмм категорияләрендә беренче урынны яулады. Спортчылар 21 һәм 16 мәктәп укучылары, тренерлары Раджив Низамиев һәм Сергей Бормутов. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.